Xayrlı kech deb sizni TMTV kanalında sələmli min Ayrat İlyasov. Sizning ekranlarınızda Ғаділ Top Clip kit parады. Бүгінгі тапшырығызда biz резидентларның яратқан һәм яратмаған ризыклары турында һәм пішікшілікке қарата мөнәсәбәтләрен ашықларбыз. Киттік. Sizning тавышлар беру нәтижеләрендә безнең хит-парад төзелә. Һәм иң аз тавышлар җыйган резидент кызганычка каршы хит-парадтан төшеп калырга мәҗбүр. Бүген без Синилама җырын башкарган Ринат Гыйльфанов белән саубуллашабыз. Киләчәктә тагын күрешербез дигән теләк белән аның клибын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карап узыйк. Top Clip hit paradında өр-яңа клип каршы алабыз. Ömürlerde bik tez öteyken Eytirsin de yılga alışır Şakları bulan tırmaşlarda Türlü şakları bulan tırmaşlarda Şatlıkları bulan sağışır Durmuş meşakkate Diguk gelir kalsın utkanıda Sigenin hamam Hamanı kuremeli Bizning şulay qırılgan Şatlıqlarım utken sağışlarım Bəxti
Винарис ил-егет ашарга бик тә ярата. Аның иң яраткан ризыгы ит белән бәрәңге. Үзе дә ашарга пешерүдән бер дә баш тартмый. Хәтта ул эшне ярата да. Әмма Америка һәм Кытай ризыкларын бөтенләй яратмый. Винарисның җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1020 номерына топ клип дип башлап 169 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Yaradan deyip eytü bilen Eli məxəbəd bulmay Məxəbətum xıyanətkən Hiç qaşanda yol qoymay Məxəbətum hər kimi gələn Kiləykən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləykən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum qışda tügül Onu tutup alırğa Şiyə tügül Ulum məxəbət Üzüp alıp tatırğan Məxəbətum hər kimi gələn Kiləykən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləykən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Təvki məxəbət kənəu Bir qayşanda ıntılmay Salqın sular sebepkenen Onu sündürüp bulmay Məxəbətum hər kimi gələn Kiləykən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləykən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləykən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Məxəbətum hər kimi gələn Kiləykən uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Yaşlıqdə də farklıqda da Bulayken uzunşən Bulayken uzunşən Bulayken uzunşən Эльвира Хайруллина ашарга пешергә ярата, әмма ашагыннан соң савыт-саба юрга бөтенләй яратмый. Ниндидер ризыкны ныграк яратам дип айырып әйтә алмый. Ләкин татар милли ашларын калганнардан өстенрәк күрә һәм иң мөһиме, ул бала чактан ук сөтле ашны яратмый.
Ул ашны бөтенләй күрә алмый. Бу җирәнү хисе балалар бакчасыннан башланды дип сөйләде ул. Эльвирның җыры өчен тавыш бирергә онытмагыз. Bir tutamый ağa yalğalar gel alığa şabatırmış atları ömür bigre kıska uzmasın zayağa kaderle minutları dünyalar yeminleri tırmışlar məğnəsi yeşi göstələginə Күңелде яс болса ерек еш hər şaqda Күз сулышы бидлерден үтсә дә Вақытлыша яңгыр яуырда Бір тыныр бұлытлы шақлар кирәк күрәмсең Шул яңгырлы көннәр исеңә төшерер аяз көннәр рәхәтен Дөньялар yeminleri tırmışlar məğnəsi yeşi göstələginə Күңелде яс болса ерек еш hər şaqda Күз сулышы битлерден үтсә дә Күзләрен җимешләр татлырак Дияләр татлырак Бит өлгергән хисләрдә Хөрмәтләп һәм сөеп ярларды Ләне берү насыйп булсын яшәргә Dünyalar yeminleri tırmışlar məğnəsi yeşi göstələginə Күңелде яс болса ерек еш hər şaqda Күз сулышы битлерден үтсә дә Күз сулышы битлерден үтсә дә Халыкта егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип сөйләсәләр, Болгар кызлары триосы турында хатын кызга 100 төрле һөнәр дә аз дип әйтергә мөмкин. Бар яклап уңган кызлар әлбәттә ашарга пешерә беләләр һәм бу эшне бик тәген яраталар. Кызлар калган ризыклардан токмач ашын айырып торалар. Сез Болгар кызлары триосы өчен тавышларыгызны юлларга онытмагыз. Bir yanar, bir söndürür
сүндәрә булый ул иркәм сөйгән яраткан ихлас йөрәк мәхәббәт өчен кирәк. Тамашачылар өчен сер түгел. Киләсе резидентыбыз Эльвина оста пешекче һәм пешергә ул бик тәген ярата. Аның тәмле көрәш тапшыруында катнашып пешергән ризыклары моны дәлилли. Җырчы баллы әйберләрне яратмый. Үзебезнең татар бәлешен ул күпкә өстенрәк күрә. Эльвинаның җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, уны 20 номерына топ клип 171 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. Şaştırdı kızlar, esir etti kızlar. Tiksin diyep dipti yüreğim. Sin bit ortamım, sin bit yorta canım. Tayıp yaşım hazır kireğim. Bul yanımdağına, bul yakındağına. Koy yanımda şeyler jalasın. Bul yanımdağına, bul yakında. Bulagımı sin bit olasın. Senin bilen birge eylenemen gülge. Birge tatık suyu demleri. Senin kuşağında, senin uşağında. Sendeyken durmuş yemleri. Bu yanımdağına, bu yakındağına. Koy yanımda şeyler jalasın. Bul yanımdağına, bul yakında. Bulagımni sen bit olasın. Salkında yüzsem, жылы söz işitsem. Sözlerinden erim yoğalam. Ömür yaratsam da
can atsam da men o'zimni suyib duyolmam. Bu yonimdag'ina, bu yaqindag'ina, qo'ynimda jaylar shig'itsa. Bu yonimdag'ina, bu yaqinda, bo'lagimni sen bit olsan. Bu yonimdag'ina, bu yaqindag'ina, qo'ynimda jaylar shig'itsa. Bu yonimdag'ina, bu yaqinda, bo'lagimni sen bit olasan. Bu yonimdag'ina, bu yaqinda, bo'lagimni sen bit olasan. Bu yonimda, bu yaqinda. Менә дуслар, тапшыруыбызның уртасына да килеп җиттек. 5нче урынны яулаган резидент белән якынрак танышыр өчен игътибарыгызны экраннарга юнәлтик. Tatlı hisler bizediler günlerimni. Sen qabızdın köpten söngen şemlerini. Biz birga мәңгегә син һәм мин янып көю, җаным бию, бу безнең көткән шун сөю.
Рамиля һәм Разиля Батыровалар 3нче сыйныфтан ашарга пешерергә өйрәнгәннәр. Ашу серләрен аларга әниләре өйрәткән. Кызлар ашарга пешерергә бик тәгән яраталар. Рамиләнең борщ белән плов яхшы чыкса, Разиләнең камыр ризыклары аеруча яхшы чыга. Кызларның ташламагыз сөйгән ярларны сез җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына топ-клип 164 коды белән SMS хәбәр җибәрегез.
Киләсе резидентыбыз Лилия Хайруллина бар ризыклардан карбыз белән пешкән суганны яратмый. Гомумән, ризык темасына килгәндә, җырчы бик тәген җитди карашта. Мин эстет. Нинди ризык тәкъдим итүдән тыш минем өчен әлеге ризыкны ничек тәкъдим итүе мөһим дип сөйләде ул. Әлеге вакытта Лилия аджирча хачапури пешерү осталыгын үстерә. Чөнки әлеге ризыкны аның тормыш иптәше бик тәген ярата. Лилияның очрашулар кирәк җыры өчен тавыш биргә теләсәгез, 1320 номерына 170 коды белән SMS хәбәр җибәрегез. 3нче урын иясе экраннарыгызда. Каршы алыгыз. Artlarımdan yerip Duydurdun sen Sen bitmiyor düşman Şikeli Yok gerekmiş çıkma Yollarıma Yaratılın senin İlkeli Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da diren yaralar Nişikine uzim Dilesem de Yakın bulmaz bizim aralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da diren yaralar Nişikine uzim Dilesem de Yakın bulmaz bizim aralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da diren yaralar Uçraşular gerek Dibeytesin Konasa da diren yaralar Nişikine uzim Dilesem de Yakın bulmaz bizim aralar Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Uçraşular gerek Мин нәзбірі кіші түгел, алдымен нәрсә қуялар, шуны ошын дип сөйләде Рамил Закиров. Гәрчә мәктәптә биргән балык котлетсын исенә төшерә алмый. Мин гомумән полуфабрикатларны яратмыйм ди Рамил. Җырчы үзе дә пешерергә бик ярата. Айрыша ул чикен Альфредо ризыгын пешерергә ярата. Кызлар, игътибар итегез, нинди уңган егет җырлый да, бии дә, ашарга да пешерә. Сезнең экраннарда икенче урын иясе.
sızdırıp Eyinde yıklasan da uyatır biz sızgırıp Bizning kurşı avulda garmun üzgen çağında Uynap gülüp şavla büyük şulay bulsun tağında Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert var idi kim uğranlar tar idi Ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi dert var idi kim uğranlar tar idi Ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi Tüşük şişme boyuna berge kişki oyunga Kömilsin şişme boyu dertle jırlarga mınga Eyde minim karşıma şahsın parla birge Riza dana kanşı şulay şayarırga külürge Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert var idi kim uğranlar tar idi Ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi dert var idi kim uğranlar tar idi Ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi dert var idi kim uğranlar tar idi Ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi dert var idi kim uğranlar tar idi Ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi Yaşık digen derte biz mıng tula küngeli biz Jırlar büyüge usta yigitler hem kızlar biz Oynap dursun garmunlar ağılsın dertli mыңlar Şatlık nuruna kümelip atsınlar al sultanlar Biz idek, biz uniki kız idek. Sinde yigitler yanında biz şayan yıldız idek. Dert var idi kim uğranlar tar idi Ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi dert var idi kim uğranlar tar idi Ut kebik yigitlerge şiber kızlar par idi Dostlar, esingizga tushirib, Top Clip hit paradında bari tik siz gina hal etasiz. Rezidentlarning hit paraddagi turmushi bari tik sizdan gina tura. Uzgan otaning premyerasi sizning ko'ngilingizga xush kelsa, ham u hit paradimizning lideri bo'lsin deb tilasangiz, uni 20 nomerini Top Clip 173 kodi bilan SMS xabar yo'llag'iz. Topshiruvimizning liderini qarshi olamiz. Olqishlar. Jayda keldi baxit, yarı tapdım. Bir ko'ruvda seni men yaratdim. Oyday nurli yuzlar, yangi yulduz ko'zlar, turmushligim oldin. Turma tuyib ko'ring, shoshqin hising, suyib qara yurak, yorsib tipsin. Yarat meni nazla, bo'lsa da bir o'zga, bori istak olsin. Ayağımla çığlıyak jile Sizdirmişe diye bitke irkeli bizne Dulkın koga yarga Tünge tınlıkta Palma kumluk dünges tigu şan
җирдә җәйдә килде бәхет яры таптым бер күрүдә сине мин яраттым айдай нурлы йөзләр яңа йолдыз күзләр тынычлыгым алдың Durma duyup göreyim şaşkın hissin Süyüp para yürek yarsıp dipsin Yarat beni nazla bulsa da bir vazga Varı istek olsun Cennette Unutma Sinde min Şu şehirde Jeyde kildi bexit Yarı taptım Bir körüde sine Min yarattım Ayday nurlu yüzler Yağa yıldız gözler Tınışlığım aldın Durma duyup göreyim Şaşkın hissin Süyüp para yürek Yarsıp dipsin Yarat beni nazla Bulsa da bir vazga Var istek olsun Jeyde kildi bexit Шуның белән бүгенге тапшыруыбыз тамам. Яраткан резидентыгызга ярдәм итми калмагыз. 1320 номерына топ клип сүзе белән башлап, яраткан җырчыгызның кодын SMS хәбәр буларак язып җибәрегез. Ә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист-стилистлар сезне иң мөһим тантанага хәзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.